Татар җәмәгатьчелеге Татарстанның халык артисты Абдулла Алиш премиясе лауреаты Хәлим Җәләлов белән хушлашты. Соңгы юлга озату мәрәсименнән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан видео язмасы. Җыр күңелле, кешеләр белән һәр вакыт елмаеп кына сөйләшә торган Хәлим Җәләйнең һәм шул ук вакытта йөрәгендә ат иярләнгән кешенең менә бу эш бүлмәсе ул бушап калды. Әнә аның кешеләрне чакырып сыйлый торган шиняклары, чәйнекләре һәм дугалыклары, тәсбихлары. Бездән ул хәзер дуга гына өмет итә. 55 елдан артык гомерен театрга багышлаган Хәлим аганың эш бүлмәсе, сәхнә икенче өе булды. Ул театр белән яшәде. Хәтта мин сәхнәдә үләм дип әйтә торган булган якыннарына. Хәлим абыйның шахмат уйнау өстәле дә бушап калган. Сәбәп сезон ябылу белән генә түгел, арабыздан төп уенчылары тулы бер чор китә. Бу хакта Хәлим Җәләловны соңгы юлга озатырга җыенучылар да еш кабатлады. Үзенчәлекле, кабатланмас, аңа гына хас булган адымнар аша. Ул һәрбер роле белән спектакльләрне байтты, төрләндерде һәм иҗаты белән тамашачыларның күңелләрен җәлеп итте. Бәхилләшү мәрәсимендә мәрхүмнең хезмәттәшләре, якташлары рәсми затлар чыгыш ясады. Киң талантлы, аеруча аңа гына хас табигый, сәләтле, сәләт иясе. 55 елдан артык, 100дән артык роль уйнаган. Мондый чараларда үкенечсез дә булмый калмый. Бәяләп бетерә алдыкмы икән дигән уй килә дип башлады сүзен Хәлим абыйның ярты гасырдан артык бергә сәхнә тоткан дусты Илдус Әхмәтҗанов. 27 апрельдә туган Хәлим аганың Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек булып та ала алмый калуына ул үзен гаепле хис итте. Озак еллар Хәлим абый белән бергә эшләдек, дус булдык. Мин аны кеше затыннан гына түгелдер бу дип уйлыйдым. Ул ничектер кошлар затыннан кебек тоела иде миңа. Ул җәяүле иҗатчы түгел, ул канатлы иҗатчы иде. Аның пар канаты бар иде сәнгать күгендә ошарга. Беренче канаты аның театр сәнгате булса, икенче канаты шигърият, әдәбият һәм мәдәният. Хатыны тол, балалары әтисез, туганы абыйсыз, театр һәм татар халкы булай да шактый сирәгәйгән милләтпәрвәр артистны югалтудан ятимләнеп калды. Узган сезондагы премьерада Хәлим абый әҗәл белән очрашкан иде, әмма ул образ буларак, хәзер чынбарлык. Бер яклы автобус көтүчеләр премьерасы сагынырсызмы дип сорау куйган иде. Әлбәттә, хәзердән үк сагынабыз Хәлим абый. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.